Консерва банкасы. Ага, тагын нәрсә? Фонарь. Сәяхәттә кирәк булыр. Карале, Дим-Димыч, миңа да урын калдырырга онытма. Сәяхәттә минем дә кирәгем чыгар. Онытмам. Ләкин әтинең күзенә күренмә. Син минем барасымны симкага әйтә күрмә. Ярар. Ниһаять соңгысы консервалар. Сәлам, Дим-Димыч. Ноликны күрмәдеңме? Юк. Кем белән сөйләшә идең алайса? Минме? Былай, язулар укыдым. Эх, каясың бу Нолик? Симка. Менә ник консерваларны шулай ябалар, хәтта тотып та карап булмый. Ничек инде? Консервада иң әһәмиятлесе нәрсә? Куйырдылган сөт? Консервада иң әһәмиятлесе андагы ризыкның озак бозылмавы. Ит яки яшелчәләр гадәттә нәрсәдән бозыла башлый? Чөнки аларда зарарлы микроблар үрчи. Әгәр ул микробларны башта юкка чыгарсаң, аннары ризыкка якын китермәсәң, ул ризык озак саклана. Нәкъ менә шуңа күрә консерва банкаларын бик тыгыз итеп ябалар да, һава белән бергә зарарлы микроблар кермәсен өчен. Алайса, монда Нолик юк дисең инде. Чынлап та юк шикелле шул. Кем ул? Кайда? Ой, исемә төште. Минем бит тагын бер банкым бар. Нәрсәдер бик шикле әле монда. Карагыз, бу консерваны әни күптән шуп савытын аргыткан иде. Ә мин яшереп куйдым. Менә кирәге дә чыкты. Син кемгә әйттең карагыз дип? Миңамы? Ник, безмә дә инде. Без монда икәү бит. Кара, нинди әйбәт банка. Әйбәт түгел шул. Куй әле идәнгә. Күрәсеңме? Нәрсә? Әйе, кәкре азгына. Азгына? Ул бит кабарып чыккан. Димәк, эчендә зарарлы микроблар күбәйгән. Шуңа күрә консерва бозылган. Чынлапмы? Тикшереп кара. Савытка һәрвакыт яраклылык вакыты язылган була. Хәтта консерваларда иртәме соңмы бозылалар. Йогурт яки сөт турында әйтәсе дә юк. Алар берничә көндә үк бозылырга мөмкин. Әгәр дә кибеттән нәрсәдер алсагыз, яраклылык вакытын һич шиксез карагыз. Язудагы шул көнгә кадәр ризыкны ашарга ярый, аннан соң ул бозылырга мөмкин. Яраклылык вакыты гадәттә әйбернең савытына яки банкага языла. Игътибарлы булыгыз. Яраклылык вакыты чыккан ризыкларны алмагыз да, ашамагыз да. Әгәр банкы кабарган икән, аны тизрәк ташлагыз. Андагы ризыкны ашасагыз, эчегез дә кабарачак. Әйе, кызганыч, бозылган ризыкны төзәтеп булмый. Хәтта фиксиләр дә ярдәм итә алмый. Яраклылык вакыты инде узган ел чыккан. Димәк, аны аргытып әни дөрес эшләгән икән. Их син, чүп-чар җыючы. Үзең дә агуланыр идең. Әтиең дә. Әйе. Калганнары кабармаганмы? Юк инде. Ярар, киттем. Кызганыч, Ноликны тапмадым. Әти булсаңа үзенең ярдәм букчасын бүләк итмәкче иде. Миңамы? Эләктеңме? Белгән идем мин аны, синең Дим-Димыч белән качарга йөргәнеңне. Алдау матурыш түгел. Качып ятарга матур эшме? Дим-Димыч, син әзерме? Әзер. Бик яхшы. Алайса алга. Ура! Сәяхәткә! Минем дә барасым килгән иде. Без дә сәяхәткә барабыз.
барабыз. Чынлапмы? Чынлап. Күрше йортка. Күрдеңме нинди галәмәт зур ул? Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсең ул фиксиләр әйдә